Ислам мәдәният үзәгендә еш кына төрле чаралар, очрашулар уза. Без килгәндә дә дин әһелләренең җәзаларны үтәтү федераль хезмәте идарәсе белән берлектә уздырылган киңәшмәсе бара иде. Кавказ, Урал яклары, Идел буе, кунаклар төрле төбәкләрдән. Эштә курировать итәм имамларны, кемнәре төрмәдә алар проводят мероприятияларны, дәресләр бирәләр осужденныйларга. Чөнки анда күп мөселманнар бар, кемнәр ислам динен яхшыча белмиләр, ничек намаз дөрес укырга, безнең Абу Ханифа мәзһәбе буенча, ничек төрле сораулары аларның чыга, ничек рүзә ашлагалар Рамазан аенда, чөнки белмибез, безнең условиялар килешми дип, шуны төрле сорауларны җавап бирәләр безнең имамлар. Ислам мәдәният үзәге әле чагыштырмача аз вакыт эшли. 2014 елда бина сатып алалар, ремонт ясыйлар. 2018дә генә үзәк ачыла. Биредә дини һәм дөньяви белем өчен барысы да җитәрлек. Намаз бүлмәләре, бай китапханәсе, моннан тыш хәләл индустрия белән мәшгуль эшлекле төркем бар. Бу аеруча актуаль. Чөнки республикада төрле продукция, шул исәптән ит, казылык җитештерүче, аларны башка төбәкләргә дә җибәрүче эшмәкәрләр күп. Бүгенге көнгә республикабызда 6 мәчет тезелгән хәлдәләр. Алла бирсә, аларны киләчәк елларда насыйп булсын ачып җибәрергә. 50дән артык бүгенге көнгә мәчетебез эшли бөтен татар авылларында. Әлбәттә, Мордовияда тарихта инде әйтсәк 60тан артык татар авылы булган. Хәзерге көнгә 50 тирәсе генә татар авыллары бетеп килә. Татар авыллары гына түгел, башка милләт халкында авыллардан күченү бара. Шуңа да татар авылларыннан шәһәргә күчкән яшьләр белән аеруча зур эш башкарыла биредә. Ана телен онытмасыннар, аның белән кызыксыну булсын өчен татар милли мәдәни мөхтәрияте белән берлектә төрле чаралар оештыралар. Гөрләп татар кызы конкурсы узган, яшьләр, балалар көннәре, бәлеш көне үткәрелә. Шулай ук биредә атнасына бер тапкыр татар теле укыталар. Дәресләргә балалар да, зурлар да йөри. Татар теле выходной көннәр. Дәресләребез бездә бар литература, сүзләрне тәрҗемә итәбез и ниләр, шигырьләр балаларга өйрәтәбез, сценкалар татар телендә и ученыйлар татарский поэтларның biz культураларын, искусстволарын нитәбез, сөйлибез, өйрәтәбез. Балалар белән эш моның белән генә бетми әле. Мәдәни белем бирергә тырышалар, музейларга, экскурсияләргә йөртәләр. Ислам мәдәният үзәгендә Мордовияның мөселман яшьләре берлеге эшләп тора. Узган ел Әйдәманнар мәктәбе үткән. Анда милли мәдәни лагерьларда эшләү нигезләрендә өйрәткәннәр. Специфику ниттек өйрәттек и аланың нәмеремен уздырдык язын кескенә смен татар балаларысына или лан принимать участие различных регионнардан килгән иде, Пенза, Мәскәү, Московская областьтан и уздырдык аларман смена, которая была посвящена 1100-летию принятия ислама в Волжской Булгарии, кая без балаларман өйрәттек һәрбер кен иде тематический и өйрәткән идек и безнең татар халыкның әкиятләрен, аннан татар халык уенын, кухнясын и вишал әдәпләрне балаларман уздык. Ислам мәдәният үзәгендә татар халкының милли һәм дини мирасын аңлата торган музей да бар. Ул бирегә килгән кунакларны милләтебезнең яшәеше, көн күреше белән таныштыра. Музейда татарның киеме, бизәнү әйберләре, диварларда торган шамаилләр, мәгърифәтчеләребезнең фотосурәтләрен күрергә мөмкин. Безгә төрле осталар, Казан осталары ясады шул инде булган монда экспонатларны һәм монда җирле булган теге сәнгатьчеләр, теге осталар кайсыларның саны бик аз, аларны картайып бетте, теге хәзер кайсы берләре уже эшләми дә. Ләкин безгә музейга тапшырдылар, бирделәр, шул теге безнең булсын шигарыбыз булып, теге татар халкы теге исенә төшерсен дип, татарлык һәм ислам фәнен укыту бездә Мордовияда бар, ул программага кертелгән. Мордовия ул йомышлы татарлар, морзалар җире. Ислам мәдәният үзәгендә дә дин һәм милләт аерылгысыз, бергә үрелеп бара. Милли традицияләребезгә өстәп, дин сабаклары да алалар биредә. Пәйгамбәрнең тормышы, исламның 5 нигезе, әдәп-әхлак кагыйдәләре дә өйрәтелә. Димәк, үзәкне чын мәгънәсендә мәгърифәт учагы дияргә мөмкин. Эльвира Хөснетдинова, татарлар, Саранск шәһәре, Мордовия республикасы.